Кичә Акбарс аренада бердәм тавыш бирү көнендә концерт булды. Кичен бирегә килүчеләргә Рөстәм Миңниханов мөрәҗәгать итте. Ул сайлауда катнашкан барлык татарстанлыларга рәхмәт белдерде. Кадерле дуслар, чын күңелдән һәммәгезгә дә зур рәхмәт әйтәсем килә. Республикага, шәһәребезгә керткән хезмәтегез өчен. Киләчәктә дә республика гөрләп торсын. Без шулай матур вакыйгаларда күрешергә насыйп булсын. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Рәхмәт сезгә. Бердәм сайлау көнен халык һәр вакыт бәйрәм итеп кабул итә. Тавыш биреп кайтучылар өчен башкалада бушлай зур концерт оештыру да традициягә әверелде. Меңләгән тамашачы белән бергә Акбарс арена мәйданында узган концертны безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Көн буе төрле урыннарда уздырылган бәйрәм тамашаларынан соң халык төп мәйдан Акбарс аренага җыелды. Татар һәм рус эстрадасы артистлары бер сәхнәдә. Салават Фәтхетдинов сайлау участогына барып, гражданлык бурычын 12 сентябрьдә үк үтәгән. Бу кичтә тамашачыларны җырлатты. Гомумән, бу концертта артистларга кушылып җырлаучылар бик күп иде. Хор Турецкого башкаруында яңгыраган туган тел җырына Татарстан президенты Рөстәм Миңниханов та кушылды. Туган телнең тәэсире шул кадәр көчле булды ки, әлеге җырны башкаручы Вячеслав Фрешка Татарстан президенты шунда ук Татарстанның атказанган артисты дигән исем бирде. Хәерле кич теләп башланган концерт бәйрәм салютлары төнге күк йөзенә әкияти сихрилек өстәгән мәлдә «Мин яратам сине Татарстан» җыры белән тамамланды. Мөршидә Җиһан, Фирүзә Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.